Selam dostlar. Bu dünyada her kim için kulağına en yataşlı söz ulanın ismi. Uz ismin işitüge kirfigi de silkinmegen kişini kurganigiz var mı? Minim de yok. Endi özlerin sahnege kat isimleri bilen deşkende jırışlarının nişik bäxetli bulganların bilsegiz siz. Yaxşı dostlar, muzikal kaymak tapşırığının bugungi teması isimler hem alarının мәгънәсе. Ягъни jırışçılarımızın ismi нәрсе аңлата? Әлеге атларын ким кушкан, туры киләме булаларга, юкмы? Фәнни тикшерүебезнең нәтиҗәсен бүген сезгә ирештерербез. Парадыбызны ашып җибәрүче Әлфинә Әсхәмовага исемне Әлфия исемле әнисенең туганы кушкан. Әлфия һәм Әлфинә. Яңгырашы буенча бик охшаш исемнәр. Шуңа да апасының күңеленә хуш килгәндер. 1000 ел яшәүче бу инде Әлфинә исеменең мәгънәсе. Димәк, Әлфинә ханымның эстрадыбыз күгендә әле берничә 100 ел балкыйсы бар. Yarattım, sen diye can attım, dinledim kulümün ayına. Gittin de yuvaldım, dünyama mal saldın, gönlümüz arıyla yoksuna. Gönlümüz arıyla yoksuna. Şalgırlı yıllarda, adaşıp yollarda, ni kızak yürüsün şu kadar. Ümitimizden bit, ni ömür tüzden bit, tıngısal canıma bir haber. Tıngısal canıma bir haber. Gel canım sığlama, yatlarını tığlama, kirpigin manşıma, yaşlarga ömür deyip ötken, yaşlı qaytmaz öten, kalmasın ökünüp yaşarga, kalmasın ökünüp yaşarga. Ömür deyip ötken, yaşlı qaytmaz öten, kalmasın ökünüp yaşarga, kalmasın ökünüp yaşarga. Ömür deyip ötken, yaşlı qaytmaz öten, kalmasın ökünüp yaşarga, kalmasın ökünüp yaşarga. Olmasın ökünüp yaşarga. İsimlerге başlanğan tapşırığımızı devam etəbiz. Alдағы jırını başqarışı jırçının isimindən bigərək familiyası originalirək. Apanay, qərəb tilindən ulu bala digənini anlata. İsimi Aq yüzlü, nurlu yüzlü digən məğnədə. Uzaqqa sözmək qarşı alığız Aq yüzlü Albina Apanayeva bugün 14-cü orunda.
теге моңлы хатире. Яр суларым күптен ұнытылған, рәхмәт дейіп олға тама барам. Хәтирәләр біркеп алған шақта, мұңсуланымын бары тек елмаям. Жыр болып, мұң болып, ұфықларға ұшсын хислерім, жылы яңғыр болып яусын жерге. Сағышта, юарда, барыр юларымны яқтырда, еректегі мұңлы хатире. Сағышларда желлерін ятар алады, яңа таңнар, яңа бәхет келер. Тек қай шақта жүрекні ізгәли, қайта баздай шул маңлы хатире. Жыр болып, мұң болып, ұфықларға ұшсын хислерім, жылы яңғыр болып яусын жерге. Сағышта, юада, барыр юларымны яқтырда, еректегі мұңлы хатире. Еректегі шул мұңлы хатире. Жырчы Винарис ил егетнең фамилиясы тәхәллүс икәне һәркемгә дә аңлашыла дип уйлыйм. Ил егете, монда әллә ни баш ватасы юк. Ләкин Винарис дигән исемнең мәгънәсен эзләп шактый вакыт үтте. Монсы факт. Владимир Ильич Уты. Бу бер төрле аңлатма булса, икенче мәгънәсе маяк була. Ләкин аның өчен Винарис сүзендә В хәрефен Ф-га үзгәртергә туры киләчәк. Финарис. Ничек кенә булмасын, маякмы, Ильич Утымы, Винарисның җыры бүген 13нче баскычта. Яратам дип әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашан да юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт өзеп алып татырган. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә.
Мәхәббәт ул һәр кемгә дә кирәк икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Хәзерге вакытта республикабызда һәм мәркәзебездә статистика буенча иң популяр исемнәр Әмир һәм Ислам булса, кайчандыр әтияниләр өстенлекне Рамил исеменә биргәннәр күрәсең. Бүгенге көн эстрадабызда да алар шактый һәм хит-парадта да икәү. Шуңа башкалардан аерылып торыр өчен Рамилләрне исем-фамилиялары белән дәшербез. 12нче баскыч Рамил Закировта. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон үзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде киң, урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде киң, урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга, күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак син парлап биргә, риза таңа канчы шулай шаярырга көлергә. Biz idek, biz 12 kız idek. Синдә егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде киң, урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде киң, урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде киң, урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Эх, дәрт бар иде киң, урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Очраклы рәвештәме юкмы, ләкин хит-парадта ике Рамил бүген янәшә урнаштылар. Инде исемнең дә асылына төшеник. Рамил исеме гарәп теленнән тылсымлы һәм мөгъҗизалы дип тәрҗемә ителә. Тагын бер фикер буенча бу исем төз атучы дигән мәгънәгә дә ия. Сез дуслар үзегезгә күбрәк ишаганын сөйли торыгыз, ә без сүзне Рамил Әймәтдиновка тапшырыйк. Йөрәгемне бүләк итәм, кабул итеп тик син алгына. Гомерлеккә тормышымда бәхетем булгына. Мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә, гомергә, шун ярату дигән саф хисне. Җанымнан артык күрәм кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам. Үлеп сине сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән. Җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сөю назымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклый күңелдә, гомергә, шун ярату дигән саф хисне. Җанымнан артык күрәм кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине. Яратам.
Регина исемен ким дигәндә 7 ил, 7 милләт үзенеке дип әйтә ала. Немецлар, инглизләр, венгрлар, поляклар, французлар, әрмәннәр һәм татарлар кыз балага бер дә курыкмыйча рәхәтләнеп Регина дип исем кушалар. Ни өченме? Чөнки бу исем нинди генә телдә булмасын, бер мәгънәгә ия. Патшабикә. Кызым Патшабикә булса, син бит аның әти-әнисе буласың дигән сүз. Бүген Патшабикә ролендә Регина Тимербулатова. Мин сине шул кадәр сагындым, мин сине шул кадәр яратам. Йолдызлы төннән соң әйтерсең, син булып ата бу җәйге таң. Син бит айда, йолдызда, хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Син бит айда, йолдызда, хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Күкләрдә нур чәчеп янында, йөрәккә от булып кабындым. Мин сине шул кадәр сагындым, мин сине шул кадәр яратам. Син бит айда, йолдызда, хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Син бит айда, йолдызда, хыялда, син җиргә нур булып сарылган. Юктыр ла минем кебек яраткан, юктыр минем кебек сагынган. Шундый әйтем бар. Җырын тыңлап каршы алалар, клипын карап озаталар. Клипның сыйфатыннан тамашачы синең иҗатыңны бәяли. Хәзер клипны һәркем төшерә, яхшы клипны бары тик үз эшенең осталары гына. Иҗатыңны теләсә кемгә ышанма, сыйфатка өстенлек бир. TMTV Production'ны сайла. Татар шоу-бизнесының әйдәп баручы командасы сиңа менә дигән клип төшерергә риза. Тамашачыны үзеңә гашыйк ит. Бары тик профессионаллар белән эшлә. TMTV Production'ны сайла. Син бит җырчы, син бит йолдыз. 15 елның иң популяр хитлары, җырчылары, җанлы концерт, грандиоз зур бәйрәм. Бу Татар радиосының туган көне. 1 октябрь, Пирамида, 297-43-77. Яңгыраш ягыннан бик гади булса да, мәгънәсе ягыннан кайбер исемнәр бик катлаулы булырга мөмкин. Ринат исеме шундыйлар рәтендә. Беренче фикер буенча Ринат исеме латинчадан Renatus сүзеннән яңадан туган дигәнне аңлата. Икенче фикер ул революция, народ, труд дигән аббревиатура. Башка тәрҗемәләренә тукталып торганчы Ринат Гыйльфанов җырына тукталыйк дуслар. Күпме төннәр тәрәз төбен саклап, ай йолдызлар шагылып уйныйлар. Пыялада сөям дигән сүзен әрнеп елый тама. Яшьләр юа хыял, хисләреңне син елама, о. Син елама, о. Ялгыз язгы төндә, син елама, о. Ялгыз язгы төндә. Ялгыз төндә. Язгы хисләр уйный төнге утта. Тик син генә уйда тулган күзләр. Таш йөрәкне азап зур ук белән күрә алмыйм дигән язу бизи. Тәрәзәңне син елама,
яңгыр өстүндө. Руслан исемен ишетүгә күпләр нигәдер Пушкинның Руслан һәм Людмила поэмасын искә төшерә. Ләкин бу стереотип бездә татарларда күптән юкка чыкты дип уйлыйм. Чөнки аңа алмашка Руслан һәм Эльмира килде. Әлеге яшь мәхәббәтле дуэтның исемнәре Руслан Арслан, ә Эльмира данлыклы, мәртәбәле һәм дөнья хуҗасы дигәнне аңлата. Мондый исемнәр кушылмасы әлбәттә инде уңай нәтиҗә генә китерергә тиеш дип саныйм. Бүгенге уңай нәтиҗә билгесе Руслан Кираметдинов 8нче баскычта. Ming'a seni yaraştırgen nasip etip ösetingen Yine de sinesiz yaşayıp olmam gerek Olma bir düğümlinin Sağınan da kovadı yanlarına Koydam sina torta kügelen Durmaşımını bir yemelendirip Durgan seni bittin sizi bir gün Азали исемен йөртүчеләр әйләнә тирәдәгеләр белән конфликтка керергә яратмыйлар. Шуңа да карамастан алар бар өлкәдә дә лидер булырга омтылалар. Азалияның исем мәгънәсенә килгәндә, беренчедән ул гречадан Азалия чәчәге дигәнне аңлатса, икенчедән гарәп теленнән тынычландыручы дигән тәрҗемәгә дә ия икән. Өченчедән Азалия Зиннәт җыры бүген 7нче баскычта. Çağımda hatlarını alam Qabat tuqıb yulanam Ayrılı sağışın biraz basıp dırsın Janjılısı bir ki xatından Yürekten yürekka küpürleti zille Anlatıla yürek aralar Alışı sağatın yakın ayda tüsüle Ufuklarına ışadır hatlar Şu saatin yakın ayda tüsüle Ufuklarına ışadır hatlar Hat yazıp jiberim Aklı şişkan jirye Jiberimde kütem cevaplar Sinde yüreğimle mehabbet haberim Kütesinle sanap minutlar Yürekten yürekke küpürletti zille Anlatıla yırrak aralar Avışı sağatın yakın ayda tüsüle Ufuklarına ışadır hatlar
Беренче карашка алай тоелмаса да, күңеленең иң түрендә ул чыннан да сайлаган псевдонимына 100% туры киләдер. Ягымлы, самими, иркә кыз бала бу иркә исеменең тулы мәгънәсе. Сәхнә образы өчен нигә нәкъ менә бу исемне сайлаган, монсы инде аның үзенә генә билгеле. Хәзер бу мәхәббәтле исемгә туры килүче җырны да тыңлап узыйк. Кыр кызларына ияреп, кире кайт яннарыңа. Назыгы мәхрүм ялгыз жаным, дилмерә назларыңа. Ак сусадым назларыңа, суга сусаган гелдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче синдәй. Кишин ятсам, иртән торсам, син генә уйларымда. Җаным диеп иртә идең, күтәреп кулларыңа. Ак сусадым назларыңа, суга саган гелдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче синдәй. Ак сусадым назларыңа, суга саган гелдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче синдәй. Казан, куллар кая? Менә шулай. Хәзер бибез. Женяйда татарча бибез, татарча киттек. Җәй булса да ялгызлыктан кызланып, җаным туңа. Яшәтмә мине тилмертеп, назыңның җылысына. Ак сусадым назларыңа, суга саган гелдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назлы белүче синдәй. Айрат исеменең тулы эш аңлатмасы бар. Монголчадан урман халкы монсы 1, кадерле сөекле монсы 2, гаҗәеп һәм искиткеч монсы 3нче аңлатма. Шунсы кызык, Айрат исеменең күктәге айга бернинди дә катнашы юк икән. Белеп торсагыз, зыян итмәс. Ә бездә гаҗәеп һәм искиткеч җыр Айрат Сафиннан. Утырмышта барда, Худай кулында, мөмкин түгел аның язганын узырга. Яшәвемдә тигез, сагыш шатлыкта, һәм мин рәхмәтлемен моның барысына. Барсы да Худай кулында, самимин сине сыгылма. Күңелле бит яшәп дөньяда, дус туганнар янда булганда. Усал назлы җилләр җилкәләргә какса, җиңел янәшәдә якыннарың булса. Кишене кояш батып, тонда калыкса, димәк тормыш ничек кирәк шулай бара. Барсы да Худай кулында, самимин сине сыгылма. Күңелле бит яшәп дөньяда, дус туганнар янда булганда. Барсы да Худай кулында, самимин сине сыгылма. Күңелле бит яшәп дөньяда, дус туганнар янда булганда. Дөньядагы иң озын исем 1478 хәрефтән тора, һәм аны укып чыгар өчен каядыр 10 минут вакыт кирәк. Ул вакыт аралыгында без тапшырыбызда якынча 3-4 җыр тыңлап өлгерәбез.
Әле ярый безнең җырчыларның исемнәре андый озын түгел. Алайса утырыр идең хит парад буе исемнәрне генә игълан итеп. Булай вакыт әллә ни күп кирәкми. Каршы алыгыз Да һәм Мир, ягъни Дамир Зиннатуллин. Хисләремә ялыктың салын, ни курладым карашымны, елмаерга сәбәп табын. Сөендердең син таңкышын, көтмәгәндән акыш кебек үтеп кердең җаныма, уйларымны әсир иттең. Күңелем сиңа ашкына сагынамын, таң йолдызым, синсез каламын ялгызым. Онытылам яннарыңда, дәва бирче җаннарыма. Канатланып очып барам, синсез бәхетемне тапмам. Караңгыда якты эзем, миннән сиңа юллар салган. Алдый алмам сандугашы, күңелемә юл ачты. Эзлим сине кыйгаш кашын, елмайдың да миннән качтың. Сагынамын, таң йолдызым, синсез каламын ялгызым. Онытылам яннарыңда, дәва бирче җаннарыма. Сагынамын, таң йолдызым, синсез каламын ялгызым. Онытылам яннарыңда, дәва бирче җаннарыма. Татарларда тагын бик киң таралган Ленар исемен тикшерсәң, мондыйрак нәтиҗә килеп чыга. Беренчедән, ул Ленин армиясы, икенче аңлатмасы борынгы германчадан Кыю Арыслан. Ләкин бүген хит-парадта Ленар түгел, Ленар җырлаячак. Һәм үзе генә түгел, Рузилә белән дуэт. Дуэтларның исеме Кыю кызлар. Минемчә, бу сүзгә тәрҗемә кирәк түгелдер. Балачакта яратыңда үсәндер иде балам, күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам, дигән улыннан балам кабам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам, дигән улыннан балам кабам. Күзләре җиткәч, тәлгәш, кызарып пешкән балам, хатирәләре булып балам, балачак ярында калган. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам, дигән улыннан балам кабам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам, дигән улыннан балам кабам. Татар исемнәренең кайберләрен аңлатып торырга да кирәк түгел. Чөнки исем үзе өчен үзе сөйли. Әйтик, абруй, алтын чәч, бүләк, сандугач кебек исемнәрнең мәгънәсе булай да аңлашыла бит. Алдагы җырчыбызның да исеме нәрсә аңлатканын белер өчен баш ватасы юк. Гөлназ, назлы гөл дигән мәгънәдә. Хит-парадыбызда аның җыры икенче баскычта. Гөлназ Халикова. Каршы алыгыз. Очраштырды безне салкын кышлар, айырмасын иде ямлы язлар, назласын әле җылы җәйләр,
yaxshisi yo'tay qo'llaringni bir qo'limada ishg'al berga qo'shim men tiladim seni uchratirga men tiladim seni ko'rarga tilaganlar shin g'osha ekan men tilayman seni suyarga sen bet menim tutay qo'shim qabz yaxshisi yo'tay qo'llaringni bir qo'limada ishg'al berga qo'shim Гарәп телендә шундый сүз бар. Нисан. Тәрҗемәсе юмарт дигәнне аңлата. Шулай ук Нисан борынгы Сири календаре буенча яңгырларга бай апрель аеда ул. Шуңа күрә апрель аенда туган кыз балаларга борынгы вакытлардан ук татарлар матур Ләйсән исеме кушканнар. Абсолют хитны да бүген язгы беренче җылы яңгыр, ягъни Ләйсән Гимаева башкарачак. Сөюле язмышым. Сөюнең нурлысын, татлысын, җылысын, тик синең куйныңда татыдым. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син чәчкәм гөлемнең алтыны. Тиңеңә сарылам, сагыштан арынам, ышыгым өйрмә буранда, янадыр ялдыра, көн яктырак, мәхәббәт йылдызым син барган. Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, наз булып тулгансың, син минең сөюле язмышым. Һәр кешенең исем хәрефләре нота сыман. Улы исеме әйләнә-тирәдәгеләргә теге яисә бу хисләр уятучы җырлы көй кебек яңгырый. Шуңа да Ходай тарафыннан бирелгән, әти-әниегез кушкан исемегезнең гомер буе матур яңгырашлы булуын теләп, мин Булат Бәйрәмов сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.